ипилерни жыйып алды. Орташа 15 центнер. Бик сөйүндүрмөй инде бизни быйыл. Yılga karata indi naşar түгел, агрофирма Азнакай, bizde indi en yukarı olmuş. 25-26 центнерden başlayan yeriz. Aynı kardeş, 30-35 центнерden basılar da var. Bugünkü günde 20 центнерden arttılar. Bu indi rayonda en yukarı olmuş. Onda indi bütün teknolojiyini ütegenler, vaktinde şişkenler, udobрение bilen, гербицидler кытканlar, подкормкалар bilen bütün технология, агротехник мероприятияларын үтәгәч, уңыш начар түгел. Республика буенча да шул 12, 13, 14 центнеринде тәшкил итә. Булган ипиләрне җыеп алырга 20% район буенча ипиләр җыеп алынды. Агрофирмада инде 30%. Сез инде аның буенча да алда барасыз. Көре бик зур рәхмәт. Монда эшләүче үзебезнең комбайнерлар, водительләр, механизаторлар, ындыр табагында эшләүчеләр, сезгә бик зур рәхмәт. Мен бик зур рәхмәт әйтәсе килә, мен шу авыр ел булга каранмастан шушындай табакта булса да шушындай материаллар үстергәнгә. Бу барыгызның да күмәк көче. Киләчәктә инде түкми чәчми җыеп алып, кансыз техник безопасностьларны үтәп, куркынычсыз кагыйларын үтәп, исән-сау җыеп алып, уңыш бәйрәмендә бергә очрашырга Алла Тәгалә насыйп итсен. Әйтеп китәм, бүген көндә 30% уборка. Менә безнең основной костяк дип әйтсәм, мин яңгышмамын. Менә монда безнең защитада эшләгән җегетләр дә, шул ук җегетләр утыра безнең нигә? Комбайнга утыралар. Югалтуларсыз гына бүген 23 комбайн. Матур гына эшләп бетергән җегетләр, матур гына. Sağlık, selametlik barızlar rəhmət. Менә шундый елның борчулырак, biraz авыррак булып килүенә карамастан, матур гына уңышларыбыз үсеп килде. Басуларга чыгабыз икән, без инде рәхмәтле булабыз сезгә, рәхмәтле булабыз район җитәкчеләренә һәм агрофирма, агросила групп җитәкчеләренә. Бер генә басуыбызның бер генә почмагы да чәчелми калганы безнең юк. Бу үзе бер зур бәхет булып тора. Bütün җирдә дә мондый түгел, bütün җирдә шулап игеннәребез үсеп тора, җиргә тиешле нормадагы ашламалар кертелеп тора. Шуңа күрә инде менә шушы уңышны җыеп алу вакытында сезнең булай да булган тырышлыгыгызны, хезмәтегезне тагын да арттырып, тагын да күңелегезне биребрәк эшләргә дип торыйбыз инде. Булдырылган хәтле эшлисез, сезнең эшегезне районыбыз җитәкчеләре, агрофирма, агросила җитәкчеләре күреп тора, менә шундый сертификатлар биреп тора. Бу сезгә стимул булып тора, шулай бит гаиләләрегезгә ярдәм булып тора. Исән-сау булып, сәламәт булып, менә шу җыйган уңышларны, үстергән уңышларны ындыр табагына кайтарырга, инде ындыр табагында без менә шундагы агрофирма кызлары, үзебезнең авылыбызның оешмада эшләүче кызлары, егетләре белән, ветераннар советы белән бергәлектә менә шулай ярдәм итеп, бу уңышларны инде тиешле җиренә җибәрергә тырышабыз. Suların deniz yanımı, hey, sapına parna diyorlar, parna minnet